Türле милләт балалары, әйтерһең дә 100 сәскә. Шул сәскәләрде үстергән Башкортостаным мәңге яшә. В огромной стране, что зовется Россией, смешалось немало народов, людей. Но в том-то и есть ее мощь, ее сила, что важно единство желаний, идей. Киң Рәсәйдең күкрәгендә башкорт дигән илем бар. Дуслык кадерен белгән халкым, тарихым һәм таным бар. Мы все сплочены, но понятно, что братство в масштабах страны не семья, не родство. Но коль досконально во всем разобраться, мы же все люди, одно естество. Дуслык иле дидәр, Башкортостаным дидәр. Шул дуслыктай сәскә атын, үлмәһен минең телем. Мы День Единства отмечаем. России праздник молодой. И всем, и каждому желаем стране быть верным всей душой. Башкортостан шатлык иле, Башкортостан сафлык иле, Башкортостан милләт-ара мәңге хөрмәт дуслык иле. В единстве, братство сила наша, и нас врагу не победить. Так пусть становится все краше. Страна, где довелось нам жить. Хөрмәтле ватандаштар, Салават дәүләт башкорт драма театры коллективы һезне ысын күңелдән халыктар бердәмлеге көне менән кайнар тәбрикләй. С праздником! С Днем народного единства! Байрам белән!